Мәксүтова Зөлфия Милихат кызы, Каенлык мәктәбе укытучысы. Мифтахетдин Акмулла: башкортларым укый кирәк. Башкортларым укый кирәк, укый кирәк. Арабызда надандар күп укый кирәк. Аңгыра аюдан Уралдагы курккандай, эй тугандар, наданлыктан куркый кирәк. Илтифат ит, укудалар шәрәфәттәр, яһиллыктан килә ятыр зур афәттәр. Укыгандар күктәй осыр, һыуда йөдер, юктыр унда әүлияле кәрамәттәр. Укыганга был дөньяла җәләл булыр, хәрәм дигән бик күп шәйдәр хәләл булыр. Ырыс дәүләт шишмәһен асам диһәң, гыйлем һөнәр бердән-бер әмәл булыр. Алтыга берде кушып хан-ун булмай, сәгатьте алга борып көн-төн булмай. Белемлелек арысландан көсле батыр, шуга атланмай, һинең төшең һис өн булмай.